Сәлем дуслар, сіз Шаян ТВ каналында түйме тапшыруын қарайсыз. Сізнің білән мин һәм біз башлыйбыз. Бүгін бізде қонақта Жұмхриятыбызның, Татарстан Республикабызның байлығы, мәдәни байлығы деп әйті алам, қурықмыша. Сәлетлі жыршыларыбыз һәм алып барушылар. Созвездие Йылдызлык Ашык Республика күләм телевизион яшьләр фестиваленең җиңүчеләре. 2021 елның гран-при ияләре Инсаф белән Миләүшә һәм гадәттә сәхнәдән гөл бергә сөйләүче Абдуләхәт белән Әмир. Ләкин без бик хәйләкәр эшләдек әлеге тапшыруны. Бүген гел бергә чыгыш ясаучыларны без айрым командаларга утырттык. Беренче тур арттан алга дип атала. Біз җырларны әйләндердек һәм хәзер сезгә тыңлатачакбыз. Сез оригиналын беләсез икән. Ашыгыз әлеге төймәләргә басырга. Сөйләштек. Кем беренче баса, шуннардан сорыйбыз. Дөрес җавапка 1 балл. Һәм инде әйдәгез искиткеч музыкаль әсәрләрне тыңлый башлыйк. Киттек. Апа! Егетләр, өлгеррәк булды. Дискотека сонысы. Созвездие фестиваленең. Созвездие Йылдызлык фестиваленең гимны дип әйтергән дискотека солнце кояшның дискотеге. Димәк, дөрес җавап. Кайда гына йөрсәк тә, яраткан фестиваль яши, һәр чак безнең йөрәктә. Яңгырак тылсым җырыбыз, базы яла барыга. Бу сәхнәдә шушы залда безнең белән мәңгегә. Нурлар сөйләтте. Ана хәрәкәтләрдә бармы? Эске шатлык, кыя канаты, өмет йылдызлы, дуслык йылдызлы, безнең йылдызлыкта яши ярату. Рәхмәт сезгә, җәмәгать, миңа яңа бию өйрәттегез, флешмоб. Дәвам итәбез, 1-0 исәп. Әлегә алар да белделәр, Әмир бөтен сүзләрен белә. Әлеге җырның әйдәгез. Тагын bir шанс, тыңлыйбыз. Мне тоже кажется, это вы это. Да, бля, это вы поете. Стоп. Музыка. Бу Захир белән Галия җыры түгелме? Захир белән Галия җыры. Без башкарган идек. Сез башкарган идегез, әйме? Әйе. Син Галияны башкардыңмы Захирдан? Мин Галиягә багышладым. Галиягә багышладың. Әлеге балнымы яки нәрсәне? Җырны. Яхшы. Ничек әле анда җыр ничек җырлана әле? Йылдызларга Йылдыз атылганда очрашканнар көннәр төне белән бу дөньяны белгән менән алып синең барлыгыңны мин беләм. Gördüm bitti daha biz. Şablana yılıyım hem Әфәрин, дөрес җавап 2-0 әлеге исәп. Мин сезгә теге ишарәләп әйтәм. 2-0. Әйдәгез. Без киләсез. Сезгә җиңелрәк булырга тиеш, чөнки бу җырны күбрәк хатын-кызлар ярата. Мин инде монда сездә хатын-кызлар арасыннан мин Миләүшә бар икәнен белән тыңлыйбыз. Cevap yok. Әлеге җыр табигый нәрсә турында, табигатьтә була торган әйбер. Гадәттә
Түрлі мында түсте бергенлер аңа. Аңа бик көп жырлар, бик көп кіші аны жырлады, әлігі жырына. Бик көп кіші биюлер қойды созвездияда, йылдызлықта. Созвездияда да қойдылар, йылдызлықта да қойдылар. Татарша жыр, әйе. Русшасы да бар бұғай деп білем. Дұрыс жауап, әлбәтте. Мен де андай білемін. Сенің кісің зәңгер тұман. Бір кім де білмеді, шуңа көрі мың со жыр яңғыр. Дұрысыңын еткенде, міне, менде жауаплар бар, емелекі мен шынын тыңлайым демектен. Шул мекенсің бұл деп ойлап қоям, шынын да ауыр сұрауларының бірсі еді. Исеп әліге өзгерішсіз қалды, икеге қайырлы кеш. Демек, әйдегіз тағын бір композицияны тыңлайық, онысы жеңілірек бұлырға тиіш, ешчексіз. Әйдәгіз. Стоп. Ага. Ақ шешеклер. Ақ шешеклер болып қоры яуамы, нешік? Ақ гүллері де жан жыласына. Керектерге саласыйды. Ага. Кібік. Кібік сыман шекілді. Дұрыс жауапны тыңлайық. Ақ үмітлерім екен күзлері. Бұл сен жырлайсың мен сап? 17-ші ел. Ненде еш болған соң? Жан жылысы, елеклерге саласыйды. Ақ шешеклер, Қоласы еді. Біз бит енді сіздің үшін бүтін жырларында ясап қоямыз. Ләкин біздің тапшыру көрсеткенше бірге жырлаған жырларыңызны инсаф әйбәтірек қатырлы бұғай. Демек, әйдекс біз сізге тағым бір мүмкінлік береміз. Біздің тағым бір гіне жыр қалды. Әлі Исеп ішке Қайырлы кеш. Қайырлы кеш. İnsafның тауышуын айтам. Қайырлы кеш. Демек, мүмкінлік бар, әліге біріне болса да yazып қойырға өзіңіздің есебіңізге тыңлаймыз. Эльмира Калимуллина. Басты. Эльмира Калимуллина жырлайды. Шулаймын, Әжір. Әжір. Жыр. Болып, сейчас, нендей... Іске қора, бәлкі анда бір Қазір, нендей, этот... Жырның есімі бір түрлі, куплетларда бір көп жесімі жырның есімінде. Жырның куплетында екінші көп жесімі. Нешек, этот... Bulutlar kire, tamamlı yollar adaştır. Ümit Yıldızı. Ümit Yıldızı. Ümit Yıldızı. Dürüst cevapını tınlap barayıq. Mene bit. Dürüstün neytegi siz bitinde bildik ezeymemişsin. Bari tek olarga mümkünlük bildik. Değil mi dostlar? İşke bir isevi bilen bizden birinci tur orta kaldı hem biz ikincisine köşemiz. Gittik. İkinci turda bizden komandalarımızga türlü ekrandağı resimler arasında nindidir beylilik, nindidir mantık, logika izlerge doğru kileşecek. Çünkü o resimler bir jırın turunda, bir jırını anlatacak. Kim birinci basa şulardan sırıyız, yalgışasız iken ikinci komandadan sırıyız. Bir dürüst cevap için bir bal tınlayız tügül, horayız bu ışırakta. Anarını tınlayız sizden dürüst cevaplarınızda. Demek, bu jırna bilirge kerek, bulurga kerek sizge, bilirge tiyiş bulasız. Boş. Sen... Korkmuşa, silergiz kışkırıp, belki... Sen... Birinde fikir var eken, basırga mümkün. Bir minut boş. Sen...
Baştan ne işliyor olan ya? Baştan neresi işliyor? Sen bir sırtta. Mine amında boş miyin sırtta. Demek nersendir unuta. Bir minut. Bir minut içinde nersendir unuta. Unutasın sen dünyada. Basırga kerakli ey. Bir minut. Variantlar var mı? Ничектен да жеп. Минутка. Жырлап bir alsın. Bir gene minutka Minutка. Varsın da anlatta Gileli ilele yanıma. Yağımlı karaşı Kıyaştay karası Sağışta erne gel canıma Dürüst cevapны әйдәгез bir gene minutka barısında anıttam. Bu tegi ялышкыны башка малтык белән биргәннән соң була торган шундый хәл. Әйдәгез тыңлап карыйк. Дөрес җавапны. Барсында анытам киләле yanıma Yağımlı карашы Kıyaştay karası Sağışta erne gel Dürüst cevap bir gene minutka barısında unutan Kirzer Murtazin. Demek ikinci sırauga күшәбез. İkinci turunun ikinci sırauı. Şulay yok. Әлегә бергә 0 исәп. Карыйбыз. Кул. Йодрык. Тюрек. Йодрык. Ага. Көбік, сен колобок. Колобокка охшаган әйе. Рузилә Бәдретдинова җырлаган иде. Рузилә Бәдретдинова җырлаган иде. Йолдызлыкта. Рузилә Бәдретдинова. Hazır onu Клибы да булган. Йодрык кадерле. Түгәрәктән. Юк. Йымры. Yımrı da ah tənli Bigrek tənli Бәрәңге. Йодрык кадерле, йымры тәнле, бигрәк тәмле. Бәрәңге. Бәрәңге. Кыздырсаң да, пешерсәң дә. Менә әгәр дә сез Белоруссия татарлары булсагыз, сез әлеге җыр сезнең өчен гимн булыр иде. Әлегез дөрес җавапны тыңлап алыйк. Йодрык кадерле, Yımrı гәүдәле, ay tənli бигрәк тәмле бәрәңге. Рәхмәт бик зур. Афәрин, бергә бер исәп. Өченче хәл иткеч соравыбыз бар. Игътибар экранга. Кыяш. Кыяшка. Тянуться. Kıyaşqa örülüp kızara şiyeler Siz ikev fark ilgen Дияләр. Наверное Дияләр. Şaydır Дияләр. Şol жерінде Biz дияләр дип җырлыйбыз. Сез дөрес җавап. Кыяшка үрелеп, кызара шияләр. Siz икәү пар килгән дияләр. Габделфәт иҗаты. Әйдә дуслар, дөрес җавапны без хәзер ишетәчәкбез. Җиңдегез әлеге турда дияләр. Дөрес җавап дуслар. Әйдә без әлеге турда җиңүчеләрне белдек. Ул да булса Инсаф белән Абдуләхәт һәм җиңүчеләрне дә белдек. Димәк, без киләсе турга күчәбез. Җенче тур. Üçüncü turda безнең клакшаннар кию белән бәйле, ләкин инде команданың икенче агзасы кияргә тиеш булачак. Ә инде кичкенәсе команданың ул да булса экранда барлыкка килгән җыр исемнәрен аңлатырга тиеш була. Сездә бары тик командалар 1 минут. Шул 1 минут эчендә ничә җыр исемен беләсез, шул хәтле бал алачаксыз. Әлегә без әйдәп баручы, алда баручы командадан башлыйбыз. Җегетләр, әзер, Инсаф, әйдә син колакчаннарны киясең. 1, 2, 3, 1 минут вакыт башланды. Игътибар.
Şaykala igin kırları. Şaykala igin kırları. Şaykala igen kırılar. Şaykala igin kırları. Kırları. Haydi başkasın. Bulmazsa başkasın haydi. Tılsımlı sözler. Tılsımlı Tılsımlı. sözler. Sözler. Dostlar, Sözler. Tugerek, Sözler. Bölek, Su. Sözler. Su, Sözler. Su, Sözler. Yigitler siz Sular. hazır kışatlanışa Suzlar. başlaysınız haydi. Allah yap. Sözler. Tılsımlı. Vakit tamam. Vakit tamam. Ay insaf. Aferin. Hayır. Tılsımlı sözler idi. Tılsımlı sözler. Tılsımlısın bildiniz. Kilesi komandaga күшәбез. Сезнең бер җырны гына белсәгез дә әлеге турда сез алга чыгачаксыз, һичшиксез. Әйдәгез, сезнең командага күшәбез. Колакчыкларны киябез, Миләүшә. Без сезгә анда искиткеч музыкаль җырлар сайладык. Әзер. Бер-берсенә көч бирделәр. Ага, башладык. Алтын. Один. Алтын. Алтын. Озын. Yok. Altın. Ой. Altın. О. О, Д, Д. З, З, С, С. От. Ой. О. Altın. Altın. Показ. O. Ол. Олы. Altın. Tın. Altın. Olma. Tügerek şunday. Temli. Olma. Altın olma. Olmağaç. Yok. Olma. Osma. Yok. Altın olma. Altın. Yarat. Әйдәгез башкасын. Oy. Oy. Олы. Yok. Ay. Один. Oy. Luna. Oy. A. Олы. Ay. Ye. A. А. Ye. İkratki. С. А. İkratki. Ye. Oy. Ағаш. Yok. Luna. Oy. О. Безнең Ой. вакыт күптән бетте инде. О. С. Бер дә белдерәс килми, сезнең вакыт күптән беткән иде инде, ләкин Әмир шул хәтле матур иттереп аңлата. Сез шуңа күрә моңа эш, дөресен генә әйткәндә, эш әйбергә шулай. бер туктамый карап торып була. Ул да булса ут янганга, су акканга һәм Әмирнең матур иттереп күрсәткәннәренә. Белмим, нинди логопедка йөргәндер ул, ләкин әфәрин. Бу очракта да алар сезгә якын булырга теләделәр, сездән ерак китмәскә теләделәр. Һәм инде бу искиткеч турда бик күп балалар җыелмады. Бары тик сездә дә бер нәрсә юк. Сездә дә, минем кесәмдәге сыман буш, бер нәрсә юк. Җиңүчеләрне без алкышлыйбыз, исән сау булыгыз. Шулай ук җиңүләр сезгә йолдызлыкта гына түгел, бездә дә сез йолдызлар булдыгыз. Әлбәттә, сез дә һичшиксез менә шундый матур йолдызлар. Ә инде бездә шул хәтле вокалистлар, шул хәтле йолдызлар булганда, без җырламый булдыра алмыйбыз. Чөнки күңел сорый. İlham kile. Шаян ТВ. Kara. Bulursun şepola. Şayan tıvı kara. Bulursun şepola. Şayan tıvı şayan. Tıvı şepola. Дуслар, Шаян ТВ-ны тыйма тапшыруын карагыз һәм без сезнең белән саулашабыз.